Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Чаллыда Тынычлык проспектында капиталь ремонт башланды. Тагын нинди юлларны яңартырга кирәк? Чаллыда «Мин донор» акциясы узды. Донорлар исемлеген ничек тулландырырга була? Газ плитәсе ничек урнаштырылган, газ котелы һәм төтен чыгарылышының торышы нинди? Бүген моны гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре белергә тиеш иде. Иске Чаллы шәхси секторында алар тикшерү уздырды. Белгечләр шулай ук җиһазларны файдалану буенча үз киңәшләрен бирделәр. Бер уңайдан янгын хәбәрчеләрен дә карадылар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре нинди җитешсезлекләрне ачыклый һәм бу нәрсә белән яный ала? Моны безнең тикшерү төркеме белгечләр белән рейд вакытында белде. Фәрида Захированың өендә газ җиһазы, аның сүзләренә караганда, хәзер ул ризык хәзерләгәндә 1 минутка да читкә китмәскә кирәклеген төгәл белә. Мәсәлән, кастрюльне онытып, аны кабызылган плитәдә калдырырга мөмкин. Иң мөһиме калдырмаска иде узак. Аш кайныймы, бүтән бер пешәме, безнең хәзер менә безнең ише кешеләргә, инде олорак кешеләргә без онытабыз. Ятырабыз да, калдырабыз да, ишегалдына чыгып китәргә, кая булса телевизор каршында утырырга, калдырмаска кирәк. Плитәдә пешкән янган газ горелкасы шул. Һәр йорт хуҗасына белешмәләр бирделәр, анда ашыгыч хезмәт номерлары да, бәхетсезлек очракларын булдырмас өчен киңәшләр дә бар. Тикшерү вакытында гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре газ җиһазларының ничек эксплуатацияләүнең карый. Мәсәлән, плитә янында яна торган бернинди предметлар да булырга тиеш түгел. Не размещать горючие предметы на расстоянии 20 сантиметров от газовой плиты по горизонтали и на расстоянии 70 сантиметров над газовой плитой по вертикали. Затем своевременно проводить техническое обслуживание бытовых газовых котлов и регулярно проверять и прочищать дымоходы перед началом отопительного сезона и в течение сезона. Иске Чаллыда мондый рейдлар даими үткәрелә башлады. Тикшерүләр территориаль иҗтимагый үзидарә рәисе белән берлектә уза. У нас в Старых Челнах 369 домовладений, проживает более 1300 человек. Ну, такие рейды нам обязательно нужны, потому что в основном это у нас старочелнинцы, это пожилые люди, очень много одиноких людей, а также инвалидов. Шулай ук рейд барышында элек урнаштырылган автоном янгын хәбәрчеләре дә тикшерелде. Тикшерү нәтиҗәләре буенча 2 йортта 3 зарядка элементы алыштырылган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Чаллыда Тынычлык проспектында капиталь ремонт башланды. Хәзер төзелеш эшләре электротехниклар тукталышыннан башлап алып барыла. Юлчылар Медгородок районыннан яңа шәһәр ягына таба 3 полосаны вакытлыча яптылар. Бу быел үзгәрешләр көткән бердән-бер участок түгел. Тагын нинди юлларны яңартырга кирәк? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Тынычлык проспекты Чаллының төп транспорт артерияләренең берсе, аның озынлыгы 6 километрдан аз гына артыграк. Юлны 2008, 2011 һәм 2019 елларда яңартканнар. Әмма бирдә трафик зур булу сәбәпле яңадан төзелеш эшләре башкару таләп ителә. Чөнки инде колея хасыл булган, ярыклар барлыкка килгән, чыгырлар бар. Медгородок районында эшләрнең беренче этабы асфальт катламының өске катламын алу башкарыла. Шуңа күрә юлчыларга шәһәрнең яңа өлешенә баручы 4 полосаның 3-сен ябарга туры килде. Әмма автомобильчеләр килеп туган вазгыятькә уңай карыйлар һәм вакытлыча уңайсызлыкларны аңлыйлар. Давно пора начать, готовы терпеть. С удовольствием терпеть будем, лишь бы все это сделали как следует. И не только проспект Мира, а все проезды внутренние и прочее. Конечно, готово, надо ремонтировать. Колеи уже большие были, да, пора делать. Он и так был нормальный. То есть из каких-то, может, там моментов, участков только начали делать. Терпим, все нормально. Есть объездные пути, никаких проблем. Гомумән алганда Чаллыда автовокзалдан Яшьлек проспектына кадәр 29 километр юл ремонтланачак. Аңа Муса Җәлил, Чаллы һәм Тынычлык проспектлары керә. Лилия Гатина, Яна Вальдюфа, Нисик Санов. Яңалыклар.
Көптен инде игіліклі іш ішлерге тілеген едігіз, ләкин нәрседен бошларға білмейсізмі? Қан доноры болығыз. Үзәк район хакимиятында «Мин донор» акциясы узды. Онда дестелеген кіші қатнашты. Олар арасында тәжірибелі донорлардан олып бірінші тапыр келгенлерге қадар бар иде. Қан тапшырушылар арасында СВО зонасынан қайтқан соғысшылар айырым урын алып тұра. Донорлар исемлеген нишек толландырырға була. Бу хакта келесі минутларда сөйләрбез. Үзәк район хакимияты бинасы бүгін қан тапшыру мобиль пунктына әйләнді. Иртәдән бирле холда чират тізілді. Акцияда катнашучылар арасында историк кушаматлы СВО ветераны да бар. Ул һәр тамчы канның никадәр мөһим булуын яхшы белә. Я сам прошел через это. После тяжелого ранения, в 2024 году, меня тоже переливали. Первое переливание мне именно было в Луганске, потом под Белгородом, в Белгороде и в Москве. Сейчас идет специальная военная операция. И в связи с этим, думаю, да, очень нужна. Потому что люди нуждаются. И надо к этому относиться более серьезно. Хроника аурулары булмаган 18 яшьтән башлап теләгән һәркем донор була ала. Кан тапшыру өчен үзең белән паспорт һәм СНИЛС алырга кирәк. Кирәкле документларны һәм анкеталарны тутырганнан соң пациентлардан анализлар алалар. Проводится клинический анализ крови, берется из пальчика, измеряется уровень гемоглобина и другие показатели крови. У первичных доноров, кроме этого, проверяется группа крови, резус определяется и один из показателей КЕЛ, который важен для определения совместимости крови донор и больной. Эльвира Галиева өчен бу айруча шатлыклы һәм дулкынландыргыч көне. Бүгін аның юбилейлы 20-нчы тапкыр кан тапшыруы. Чалалы әйтүенчә, ул әтисе эзләреннән киткән. Желание было всегда, потому что папа сдавал кровь. У него была четвертая положительная группа крови. Надеюсь, что моя кровь кому-то пригодилась. И будем продолжать делать добро по мере возможности. Акцияда дистелеген кеше катнашты. Үзәк район башлыгы Фидарис Хабибуллин исә бүген беренче тапкыр донор булды. Это не просто медицинская процедура, а это действительно хорошая и нужная акция, которая может спасти жизнь нуждающихся. Я сегодня тоже присоединился к этой акции. Впервые в своей жизни сдал кровь. Хорошее впечатление оставил. Надеюсь, что и дальше буду принимать участие. Республика Дәүләт Советы депутаты Руслан Нихматуллин да читтә кала алмады. Әлеге акцияда ул ел сайын катнаша. В студенческие годы мы приходили в пункты сдачи крови и сдавали кровь вообще каждые 3 месяца ради того, чтобы получить справку и на 2 дня пропустить учебу. И сейчас ежегодно посещаю для того, чтобы быть полезным, и надеюсь, что моя кровь кому-то поможет и, может быть, даже спасет жизнь. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, ир-атлар елына 5 тапкырдан, хатын-кызлар 4 тапкырдан артык донор була алмый. Кан тапшырганнан соң 2 түләүле ял көненә белешмә, шулай ук туклануга 1229 сум күләмендә компенсация бирелә. Лилия Гатина, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А.